Күчем хан, Себернең соңгы бәйсез ханы, Себер татарларының каһарманы, халыкларыбызның урысларның тәре йөртүче һөҗүменә каршы торуының күренекле вәкиле. Күчем Шибанитлар нәселеннән Шыңгыз хан тукымы булган. Бу ыру вәкилләре Бухара ханлыгында да идарә иткәннәр. 1563 елда Себер ханлыгында хакимлек өчен күп еллык көрәш нәтиҗәсендә хан була. Инде икенче тапкыр Тайбуганнар династиясын куып чыгара. Беренче тапкыр моны аның бабасы Ибек хан эшли. Хакимияткә килгәч, Себер халыкларын актив исламлаштыра башлый. 1572 елда Мәскәү белән ясык мөнәсәбәтләрен тулысынча өзә. Мәскәүгә ясык төләү Күчем куып төшергән хан идарә иткән чорда башлана. 1582 елда урыслар өчен уңышлы булган Казак атаманы һәм юлбасар Ермак походы башлана. Күчем гаскәрләренең тәртипле булуына һәм сан ягыннан өстен булуына карамастан, Ермакның утлы корал белән коралланган отряды алга бара. Ул вакытта татарларда утлы корал булмый. Тиздән казаклар Шимги туры хәзерге Төмән шәһәрен басып алалар. Аны талыйлар һәм халыкны кырып бетерәләр. 25 октябрьдә Чуваш борынындагы хәлиткеч бәрелештә җиңелгәннән соң хан үз кешеләре белән башкаласы Искәрдән далага китә. Аннан партизан сугышы алып барырга юл тота. 26 октябрьдә дошман буш һәм җансыз шәһәргә керә. 1585 елның 16 августында хәйлә белән Ермакны Искәрдән алып чыгып, Күчем төнлә аның лагерына һөҗүм итә. Нәтиҗәдә Ермак үтерелә. Әле күп еллар буе Күчем Себер җирләренә руслар һөҗүменә каршы көрәшә. Гомерен 1600 ел тирәсендә тәмамлый. Аллаһ аның җиһадын кабул итеп, Җәннәтүл Фирдәүскә керергә насыйп итсен. Амин.